Барлык галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп торучы, иксез-чиксез ризыклар белән адәм балаларын тәэмин итеп ризыкландырып торучы, шушы нигъмәтләре арасыннан иң зур нигъмәте итеп безне мөселманнардан кылучы, ислам дине белән безне баетучы, Коръән белән нигъмәтләндерүче сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне безгә туры юлны күрсәтүче итеп җибәрүче Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә Хадид сүрәсендә Тимер дип атала торган шушы сүрәдә мөмин белән мөминә булган ышанучы ирләр һәм ышанучы хатын кызларның кыямәт көнендә нинди халәттә булачакларын хәбәр итә шушы аятьтә. Яумә тарал муъминина вәл муъминати. Шул көнне ди күрерсең ди. Пәйгамбәребезгә әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шушыны күрергә лаеклы булган һәрбер мөмин мөселманга мөрәҗәгать итеп әйтә, ул көнне күрерсең мөмин булган ирләрне һәм мөминә булган хатын-кызларны ди, Яс'a нурухум бәйнә әйдихим вә би әймәнихим. Ул көнне аларның ди нурлары нур, яктылык, яктылыклары аларның алларында хәтта җәмәгать Бәйнә әйдихим дигәнне хәтта алларында дип тә әйтеп булмый. Аларның каршыларында, кулларында, кулларының каршысында, ягъни нәк каршыларында булыр ди. Чөнки җәмәгать каршыда ул булса, алдыңда булса, ул ерактарак та булырга мөмкин. Ләкин аларның каршыларында булыр нурлары. Чөнки кыямәт көне караңгы була. Дөм караңгы. Менә шунда нурдан башка бер нәрсә дә эшли алмыйсың, бер адым да ясый алмыйсың җәмәгать алга таба. Нурлары аларның ди, бәйнә әйдихим, әйдин ул җәмәгать куллар, куллары каршысында, менә каршыларында булыр, юлларын яктыртыр ди. Ва би әймәнихим, Һәм аерым итеп әйтә, аларның уң кулларында нур булыр ди. Уң кулларында нур булыр. Каршыларындагы булган, караңгы булган юлны яктыртыр ди. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бушракумул яума". Шатлык сезгә бүген ди. Аллаһ Тәгалә, шатлык сезгә бүген ди. Нур ияләренә әйтә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нурларыбызны тутырып алуны насыйп итсә иде кыямәт көннәрендә. Шатлык сезгә бүген ди. Нинди шатлык? Җәннәтун тәҗри мин тәхтихәл әнһару халидина фиһа. Асларыннан төрле-төрле елгалар агып тора торган җәннәтләр белән шатландырам сезне ди. Мәңгегә калу калганыгыз хәлдә. Мәңгелек сез анда дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Шатландырып әйтә. Бушракумул яума. Зәликә һуәл фәүзул азим. Менә ул ди, җәмәгать, зур, олуг җиңү, олы булган җиңү. Ул җәмәгать чын җиңү, победа. Менә ул шушында ди. Кешенең җәмәгать каршысында нур. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, Ул нурны, яктылыкны кеше, адәм баласы дөньялыкта вакытта кәсеп итә. Нурның яктылыгы синең кылган гамәлеңә карата бәйле була. Нурның яктылыгы, зурлыгы, зурлыгы. Ә иң зур нур ул тау хәтле ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Тау хәтле нур. Ә иң кечкенәсе ул аяк бармагындагы аяк бармагын баш бармактан баш бармакка бирелә торган нур. Иң кечкенәсе җәмәгать. Мөмингә бирелә. Димәк, иманының дәрәҗәсе, кылган гамәленең дәрәҗәсе шушы аягындагы баш бармагы хәтле генә була. Һәм ул, ди, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бер кабыныр, ди, бер сүнер, ди. Шундый зәгыйф җәмәгать. Менә кайвакытта электричество начар булган вакытта карыйсың, ут әзәеп китә, яктылыгы әзәеп китә. Яки сүнәм, сүнәм дип калтырап ала. Нәк шушылай җәмәгать, шушындый мисал белән әйтергә була, атлаган вакытында бу кешенең баш бармагындагы нуры Сүнәм, сүнәм дип бара. Бер кабына икән, бер сүнә. Кабынган вакытта ул алга таба атлый, сүнгән вакытта туктап кала, чөнки нуры юк, җәмәгать. Ничек кәсеп итәргә шушы нурны? Дөньялыкта вакытта. Менә дога кылабыз, Раббана әтмим ләнә нурана вагфир ләнә иннәкә иннәкә галя кулли шәйин кадир. Мөселманнар кыямәт көнендә сират күпереннән чыгып барган вакытта дога кылалар шушылай. Эй Раббыбыз Аллаһ, безгә нурыбызны тутырып бирсәң иде, сүнми торган нур бирсәң иде дип. Ни өчен шушылай дога кылалар? Нурлары бар, ләкин җәмәгать алар белән бергә, мөселманнар белән бергә чыгып баралар икән җәмәгать сират күперенә аяк басканнан соң монафиклар, лицемерлар, тышкы яктан гына мөселман булып йөрүчеләр, эчке яктан ышанмаучылар. Аллаһ Тәгалә бирә икән аларга да нур. Вакытлыча дөньялыкта вакытта без мөселман дип әйтеп алдап йөргәннәре өчен Аллаһ Тәгалә аларга да нур бирә һәм алар сират күпереннән чыга башлаган вакытта утлары кинәт кенә сүнеп китә. Дөм караңгыда калалар. Дөньялыкта вакытта алдаганнары өчен Аллаһ Тәгалә аларның үзләрен алдап, шушындый хәлгә калдыра. Һәм шул вакытта җәмәгать Хадид сүрәсендә, шул ук сүрәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, монафиклар әйтәләр ди. Шушы лицемерлар, икейөзлеләр әйтәләр икән җәмәгать. Яума якулул мунафикуна вал мунафик вал мунафикат унзуруна нактабис мин нурикум. Мөселманнарга мөрәҗәгать итеп, алда, алар алда баралар. Шушы мунафиклар утлары сүнгәннән соң әйтәләр икән. Безне көтеп торыгыз, Без дә сезнең утыгыздан файдаланыйк әле, безгә дә ут бирегез әле, нур бирегез әле, ут түгел, нур бирегез әле дип сорыйлар икән. Шул вакытта мөселманнар җавап биреп әйтәләр. Кыйлә ирҗи'у вараакум. Әйтер, әйтелер аларга ди. Артыгызга борылыгыз. Кыйлар җигу вараакум фәлтәмису нура. Аннан эзләгез нурны дип әйтәләр ди. Ягъни дөньяга кире кайтыгыз да, аннарысын шуннан эзләгез, кәсеп итегез. Заслуживать итегез нурны дип әйтәләр ди. Һәм шул вакытта. Мөселманнар белән монафиклар арасына Аллаһ Тәгалә салып куя икән бер стена. Шушы стенаның эчке ягы Аллаһының рәхмәте ди, ә тышкы ягы монафиклар калган ягы. Газап ди, җәһәннәм газабы ди. Ә сират күпереннән соң җәмәгать җәһәннәмгә җәһәннәмнең төбенә 70 ел төшәргә кирәк җәмәгать. 70 ел, чакрым түгел, километр түгел, 70 ел алар шушында егылып төшәләр җәмәгать иң аска. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сахабәләре белән утырып торган вакытында каты тавыш ишеткәч, бу нинди тавыш дип сораган. Аллаһ белүчерәк һәм аның илчесе белүчерәк дип җавап бирәләр сахабәләр. Бу ди 70 ел элек җәһәннәмгә ыргытылган таш тавышы ди. Һәм шуның өстеннән күпер, сират. Мөселманнар шуның өстеннән чыгалар, җәмәгать. Кәферләр түгел, кәферләр шундук җәһәннәмгә керәләр алар. Мөселманнар үтәләр шушы кылычтан үткен. Җәмәгать күз алдына китерегез. Кылычка, менә сырты белән куясың да кылычны, басып кара әле шушы кылычка. Һәм пәйгамбәребез әйтә, чәчтән нечкәрәк ди, чәч бөртегеннән нечкәрәк. Ничек үтеп була шушы юлны? Һәм син әле үтеп барган вакытта күрәсең кешеләрнең егылганын шушында. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Шушы сират күперен узган вакытта өч төрле кеше була. Беренчесе Нәҗин Мусәлләм. Бу кеше бернинди зыянсыз котыла сират күпереннән чыкканда, зыянсыз. Бернинди ут та тими. Сират күпереннән чыгып тора торган эләктергеч ыргаклар да эләктерми. Чөнки анда пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, эләктерә торган ыргаклар бар ди. Һәм чәнечкеләр бар ди. Һәм әгәр дә синең тизлегең кызу булса, ул ыргаклар эләктерә алмый. Ә шушы җәмәгать тизлегеңне нәрсә синең китереп чыгара? Тизлегеңне нур китереп чыгара. Чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтә, "Яс'a нурухум", аларның нурлары ашыгыр ди. Һәм аларның нурлары ашыккач, шушы кешеләр дә җәмәгать ашыгып нурлары артыннан чыгалар. Иң тиз чыгучылар, яшен тизлегендә чыгучылар ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Яшен тизлегеннән, тизлеге белән чыгучылар. Анда бернинди ут аларны эләктерми, бернинди ыргаклар эләктерми, бернинди чәнечкеләр аларны эләктерми. Ягъни тырналмаган хәлдә чыгалар. Икенчесе җәмәгать мөселманнарның чыгалар тырналган хәлдә, тырналып беткән булалар. Ләкин җәмәгать нинди зур бәхет котылалар чыгып һәм чыкканнан соң алар Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәләр. Аллаһка мактау булсын. Мине синнән коткарган Аллаһка дип дога кылалар җәмәгать. Бусы нәҗин, котылучы, мәхдуш, тырналган җәмәгать, тырналган, ләкин котылган. Өченче төркем Бусы мәкдүс. Мәкдүс җәһәннәмгә егылып төшкән мөселман. Аллаһ Тәгалә сакласа иде. Җәһәннәмгә егылып төшә торган мөселманнар, гөнаһларны эшләгәннәр, тәүбә кылмаганнар, гөнаһлары күп, гөнаһлары күп, саваплары әз, изгелекләре әз. Җәһәннәмгә егылып төшәләр, ләкин җәмәгать Моннан алар чыгалар кайчан да булса. Монысы да бәхет дип әйтергә була, чөнки алар җәһәннәмнән чыгалар. Шуңа күрә җәмәгать сират күпереннән чыгып барган вакытта мөселманнар монафикларның нурларының сүнгәнен күргәч, Раббана әтмим ләнә нурана вагфир ләнә иннәкә галә кулли шәйин кадир дип дога кылалар. Эй Раббыбыз, безнең нурыбызны сүндерә күрмә, Раббым. Нурыбызны тутырып бир, безне гафу ит. Син бөтен нәрсәгә көчең җитүче зат дип әйтеп дога кылалар. Һәм Аллаһ Тәгалә аларның догаларын кабул итә, аларның нурлары сүнми һәм алар шушы нур белән чыгып җитәләр, җәмәгать. Менә дөньялыкта ничек иттереп нур кирәк? Инде мисал китереп тә әйткән бар. Дөм караңгыда барган вакытта трассада дөм караңгы, хәтта күктә йолдызлар да юк, ай яктысы да юк, прожекторлар да юк. Көчле фараларың. Җәмәгать, юри генә эшләп карыйк әле. Берәр вакыт, бер секунд, бер-ике секундка гына фарыңны сүндереп куй. Тормозга басырга, аварийкаларын кабызып, тормозга басырга мәҗбүр буласың. Яки сүнеп китте дип бетте, үзе сүнде. Бер кабар алмыйсың. Кыямәт көнендә җәмәгать дөм караңгыда. Әгәр дә синең утың сүнсә, бер кая да бара алмыйсың, җәмәгать. Менә бу дөньяда вакытта кеше нурны кәсеп итә монда. Нинди нур? Каян алабыз? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Кыямәт көнендә сират күпере кырылганнан соң ди, мин иң беренче узачакмын ди. Иң беренче уза ул сират күперен һәм өммәте өчен борчылып, Аллаһуммә сәллим, Аллаһуммә сәллим дип дога кыла. Эй Раббым, сәламәт кыл, эй Раббым, сәламәт кыл, ягъни коткар. Дип әйтеп пәйгамбәребез дога кыла. Мин ди өммәтемне ди танырмын ди галәмәтләреннән ди. Өммәтемне танырмын ди. Миңа инанган, ышанган, миңа ияргән мөселманнарны танырмын. Ничек танырсың дип сорагач, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, мин аларны танырмын ди. Сез үзегезнең атларыгызны таныган кебек. Аларның маңгайларында ак була. Кашка дип әйтелә җәмәгать. Ул атка. Маңгайларында ак була һәм аякларында ак була шундый матур тамгалар. Мин өммәтемне ди танырмын ди, аяклары нурланып торыр һәм аларның битләре, куллары нурланып торыр ди. Менә җәмәгать сират күпереннән чыкканда нәрсә яктырта? Битләреннән, кулларыннан чыккан нур, тәһарәт ала мөмин мөселман. Тәһарәт ала. Менә тәһарәтнең гарәпчәсе, ул тәһарәт сүзе шулай ук гарәп сүзе, ләкин икенче төрле сүз бар. Вуду, вуду дип атала җәмәгать тәһарәт. Вуду, вуду дигән сүз дыя дигән сүздән ясалган. Менә язучыларга да, галимнәргә дә әйтәләр зыялылар дип, яктыртучылар ягъни. Тәһарәт алу ул яктырту. Менә дөньялыкта вакытта тәһарәт алып намаз укыган кешеләрнең йөзләренә нур бирә шуның хисабына Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә кояшны әйтә, Әлләзи җәгалә шәмсә дияән. Кояшны Аллаһ Тәгалә ди, яктылык чыганагы кылды ди. Вәл камара нуран һәм айны нур кылды ди. Чөнки ай кояштан ала нурны, яктылыкны. Кыямәт көнендәге нур килеп чыга синең тәһарәтләнеп намаз укуларыңнан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Вассалату нур" ди. Намаз ул нур ди җәмәгать. Намаздан башка юк дигән сүз җәмәгать. Котылу мөмкин түгел. Аннары пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Ул җәмәгать кыямәт көнендә нур хасил була торган, нурга сәбәп була торган сәбәпләр бик күп. Ләкин кайберләрен әйтәм инде мин шушында. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, "Бәшширил мәшшаина фил зулами бинурит тамми яумал кыяма." Шатландыр шушы кешеләрне тәмам булган, камил булган нур белән ди, совершенный нур белән шатландыр шушы кешеләрне ди. Алар ди караңгы вакытларда ди укыла торган намазларга ди киләләр ди мәчеткә ди. Караңгы вакытлар, ягъни кайсы намазлар алар? Ястү, караңгы төшкәч һәм иртәнге намазлар. Аларны шатландыр ди, кыямәт көнендәге тулы булган, камил булган нур белән шатландыр ди. Бинури тәмми яумәл кыямә. Менә җәмәгать нур шушылай килеп чыга. Нурны без җәмәгать дөньялыкта кәсеп итәбез. Ягъни иманнарыбызны нишләтәбез? Тулыландырабыз. Урысча әйткән вакытта заряжаем. Зарядкада без монда җәмәгать. Көн саен биш вакыт намаз белән, тәхәрәт белән, тәүбәләр белән, зикр тәсбихлар белән без иманнарыбызны куәтләп торабыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Хадид сүрәсендә әйтә, мөмин булган мөселманнар белән мөслимә хатын-кызларның ди алларыннан ди нур барыр ди җәмәгать. Иң мөһим әйбер ул иман. Иман һәм аннары тәүбә итү. Җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тәүбә кылам ди Көненә ди 100 мәртәбә тәүбә кылам ди. Ничек? Әстәгъфируллаһа ва атубу илейхи. Аллаһудан гафу сорыйм һәм тәүбә кылам ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, кемнәргә ди шушы нур булыр ди. Чынлап ихластан тәүбә иткән, гөнаһлары өчен тәүбә иткән кешеләр ди. Ихластан, чын күңелләреннән гөнаһлары өчен гафу сорап тәүбә кылган кешеләргә ди Аллаһ Тәгалә аларның нурлары ди алларыннан йөрер ди һәм нурлары уң кулларында булыр ди җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля менә шушы кыямәт көнен без күпме ишетәбез, ә ул бик якын җәмәгать, бик якын. Менә без көн саен йокларга ятабыз. Планнар белән иртәгегә дигән һәм безнең инде планнар атнага, айга, ә Аллаһ Тәгаләнең планнары башкача булырга мөмкин. Шуңа күрә менә без бүген тырышып, иртәгә көн юк дип әйтеп, бүген гамәл кылырга тиешлебез. Чөнки менә кайчан бу дөньядан китәчәгең, кайчан йөрәгеңнең тибүдән туктаганын син белмисең, җәмәгать, белмибез. Тәүбә кылырга кирәк ашыгып. Һәм менә бүген мөмкин кадәр тырышырга кирәк изге гамәлләрне кылырга, нурны кәсеп итәр өчен кыямәт көнендә. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да хәерле изге гомерләр насыйп итеп, нурны дөньялыкта тырышып кәсеп иткәннән соң кыямәт көннәрендә шушы сират күперләреннән кичкән вакытларда шушы нурыбыз тәмам якты булган нурны күреп, шушы нур белән сират күперләрен кичеп, җәннәткә аяк басып, Фирдәүс җәннәтләрендә мәңгегә калучылар җөмләсеннән кылса иде Аллаһ субханаһу ва тааля. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.